Апидомикның файдасы холлык медицинасында да билгеләп үтелә. Бигрәк тә тын юллы авырулы кешеләр өчен. Апидомикка кергәнсең икән, шуны онытма. Бал кортлары кычкырып сөйләшкәнне яратмый. Шулай ук бал кортлары телефон тавышын һәм парфюмны бөтенләй дә өнәми икән. Мирзагаян абый белән Рүзидә Пашариповларның апидомиги турында иске Карамалы авыл халкы күптән хәбәрдар. Умартачы һөнәренә Мирзагаян абый мондый йортны ясарга 5 ел элек хыяллана башлаган. Менә бер 5-6 ел элегендә интернетта күреп калдым да инде. Материал турында уйлап башладым инде. Менә искеләр килеп чыкты. Кемдер семейт ташлаган. Дохуярсына караклар дитскей. Ашар ирәткәс бу тотындым. Бал кортлары ясаган тибрәне стрессны җиңеләйтә һәм үзеңне яхшы хис итү мөмкинлеге бирә. Бу кечкенә йорт умарта кортлары өстендә җиһазландырылган. Махсус ятакның астында май аеннан башлап август ахырына кадәр кортларның тәмле безелдәвен ишетеп тынычлап ятарга була. Мирзагаян буны ясаганда миндә төшеп карап торадыр инде. Үзенең файдам тимәсә дә, но ясалып беткәчтен кич белән постоянно төштек инде. Эшләр беткәчтен 1-2 сәгать почти көн сайын төштек инде. Тын юлларына мин аның файдасын күрдем. Кечкенә йорт прополис, бол, перга исләре белән уратып алынган кебек. Сентябрь айы булуга карамастан, өере белән үк булмаса да, бал кортларының матур итеп гөжләве ишетелә. Аның тавышы ошады. Минем үземә гул дип атала инде ул. Ул шул хәтле рәхәт инде, әнә күңелгә. Әйме настроениялар күтәрелеп китә һәм тынычлык бирә. Әнә шушы гула. Ул инде кичтән иш янак, нык нитә, уже алар битен кытлачакларга яталар инде, теге гөж килеп кенә яталар. Шариповлар 10 еллап инде умарта тоталар. Бүген аларның шәхси хуҗалыкларындагы иркен биләмәләрендә 3 дистәгә якын умарта исәпләнә. Шариповларның ихатасында хуҗаның уңган кулы белән булдырылган ял итү урыннары, чәчәклекләр, ясалма шарлавык, балалар мәйданчыклары, җил тегермәне дә бар. Ир белән хатын һәр эшне үзара киңәшләшеп, бергәләп башкара. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.